төп ватан буларак Казан булгач, һәм теге барыр Татарстан күңелгә якынрак бит инде. Бернинди каршылык та юк Башкортстанның дәүләтенә, ләкин Уфа димә, Казан әлбәттә якынрак инде. Әлбәттә инде Башкортстанга кайту исәбе нияте бар, һәм әлбәттә инде ул мәсьәлә әле уйланыла. Татарстан алга китсен өчен әлбәттә инде яшьләргә дөрес үрнәк бирергә кирәк, һәм әлбәттә бүтән милләт яшьләренә шундый якты киләчәккә, шундый омтылыш, шундый этәргеч бирергә кирәк, энергетика. Казан татар шәһәре булыр өчен әлбәттә инде тәрбия мәсьәләсенә бик шундый каты ни кирәк. Этәргеч дип әйтик, һәм әлбәттә татар яшьләренә шундый яхшы стимул бирергә кирәк. Һәм бу стимул ул аларны дәртләндерергә тиеш. Казан калган шәһәрләр белән чагыштырганда әлбәттә татар шәһәре. Нәрсә генә әйтсәң дә, урамда китеп барасың, зурманда, яшьме, нинди генә яшьтә булсын, кеше татар телен ишеткәч, ишетү мөмкинлеге бар. Һәм ишеткәч әлбәттә күңелгә май булып ята инде, рәхәт булып китә. Татар булгач, татар телен яраткач, шуңа күрә татмакны. Без конгресс аша келдик Кытайдан. Конгресс безгә акча түләләр, без укыйбыз Казанда. Хәзер мен бакалавр укыйм, пока белмим, магистратурага кирәсе бар. Дип телим без магистратурага. Казан инде татар җире бит инде Татарстан, шуй миңа татар булгач шулай. Татарстан алга кетү өчен без яшьләр бик күп эшләргә кирәк. Татар телен белергә һәм татар яшьләрен өйрәтергә кирәкбез. Здесь я чувствую себя как дома, но действительно это тот город, в который я, уже с детства хотела попасть, и, так сказать, сбылась моя мечта. Я поступила в КФУ и сейчас живу в Казани. Скорее всего, я стану в Казани. Потому что это была моя мечта, и здесь мои друзья, и здесь какое-то все родное. Здесь, как мне кажется, больше возможностей. Форумы разные, вот как, например, эта конференция, много друзей, знакомых, связей и так далее. Казанда бик матур, бик күп мәчетләр монда бар. Миңа хатама монда бик безгә монда торырга бик рәхәт, чөнки монда мөселманнарга торырга, татарларга ул безнең ватаным була, ватаныбыз була. И ул шул мәгънә буенча без Мәскәүдән монда күчтек, монда калабыз Казанда. Минтимер Шарипович Шаймиев дөрес әйтте, булдырабыз. И безнеке поколение уже яшьләр бездә тырышырга кирәк булдырырга, Алла Тәгалә рәхмәте белән. Россиядан барам читкә и сорый, син каян? Мин Русиядан. Алар син урысмы? Мин Россиядан, но мин татар. Бездә бар шундый шәһәр Казан, Татарстан. Безнеке мин уйлыйм, что татар ул безнеке идентификат булып, и син беләм, что син татар кеше, син аны онытмыйсың һәр вакыт. И өйрәтәсең үзге кешеләргә тарих белән, шундый үзгә безнеке идентификатор булып, допустим, то, что без каян килдек. Безнеке историягә 1000 ел татарларга. Без беренче милләт кем динне моны кабул итте Булгарда. Безгә зур тарихны кирәк аларны кешеләргә аңлатырга. Кирәк сөйләшергә, вот сез миңа дөрес әйттегез, син ялма, ничек булса сөйлә. Мин үзем әнием Нижгар татарлар мишәләр буенча, Шергачский районнары, әтием Башкириядан. Мин Мәскәүдә тулды, татар мәктәптә укыдым Мәскәүдә. Хәзер монда Казан күчтем. Һәр вакыт кирәк тарышып сөйләшергә, ничек булса да сөйләргә кирәк. Главное сөйләшергә кирәк. Аннан соң булыр иншалла. Выбрала Казань, потому что у меня здесь старший брат учился и много родственников здесь живет, поэтому я выбрала Казань как город для проживания и для учебы. Решила остаться в Казани. Ну, во-первых, потому что у меня здесь уже семья, брат, племянник, вот, и Казань это развивающийся город, то есть третья столица уже России считается, то есть здесь есть перспективы для развития. Казань и Татарстан отличаются от других регионов все же тем, что, ну вот именно своей самобытностью, своей культурой, потому что я считаю, что именно в Татарстане уровень национальной культуры, он находится на высоком уровне. 2015 елда монда халыкара татар теле буенча олимпиадага килдем. Шунда инде беренче урынны яуладым һәм КФУ дигән язуны күреп, мин монда булачакмын, киләчәкмен дип кайтып киткән идем. Шулай булып чыкты инде. Менә хәзер 5нче курста инде укыйм, битерәм бу елны. Казанда калам. Казан ошый, монда ничектер үземне таптым инде. Теге үземә ошый торган якны таптым. Үземнең специальность буенча эшләмим инде. Мин теге спорт ягы белән, оештыру ягы белән күбрәк инде шөгыльләнәм дисәң дә була. Шуңа үземне таптым инде монда. Монда инде күбрәк кенә карасак, язулар татар телендә
инде күбрәк кеше татарча һәм татар мәдәнияте инде менә чынлап та ничектер яңа яктан үсеш бара. Минем уемча күбрәк татарча аралашырга кирәк, чөнки яшьләр арасында менә районнан килгәннәр дә инде Татарстаннан булсалар да татарча сөйләшмиләр, башка русча сөйләшәләр. Һәм инде бу ничектер минем өчен теге русчалатып әйтсәк культурный шок иде, чөнки мин монда килгәндә инде уйлый идем, барысы да татарча сөйләшәләр дип, ләкин алай булып чыкмады, русчарак икән күбрәк.